Мине үткән ел канунсыз рәвештә эштән чыгаргач, мин Шаран районы судына шикаят белән мөрәҗәгать иттем. Әмма 7 ай буена суд минем гаризаны карап, минем файдага карар чыгара алмады. Һәм миңа югары судка мөрәҗәгать итәргә туры килде. Бүген ниһаять югары судта бу эшкә нокта куелды. Югары суд минем файдага карар чыгарды, әмма мин бу карар белән тулысынча канәгать түгел. Әйткәндәй, минем мәхкәмәләшү процесслары 2004 елдан бирле дәвам итә. Инде 30лап мәхкәмә аша үтәргә туры килде. 2004 елда 19 айдан соң мине кире эшкә кайтарганнар иде. 2010 елда мине яңадан эштән чыгарырга карар кабул иттеләр, әмма мин тагы судлашу аша бу карарны гамәлдән чыгарттырдым. Һәм 2015 елны яңадан шушы гамәлләрен эшкә ашырдылар. Минем бу эштән бер куылу, бер эшкә кайту, бу минем принципиаль караш белән хакимият карарлары белән килешмәүчәнлек, үземнең туры сүзлек, милли хәрәкәттә катнашу һәм башка хөкүмәт даирәләре белән уртак тел тапмау аркасында дип уйлыйм. Шушыңа үч итеп, мине шушылай суд юлларында йөрергә мәҗбүр итәләр.